Бердәм дәүләт имтиханын яхшы балга тапшырып, Башкорт дәүләт университетының көндезге бүлегенә укырга ингән студентларга югары стипендия түләнә. Уку йортының гыйльми советы ошондай карар кабул итте. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкорт дәүләт аграр университетының ситтән торып уку бүлеге деканы Илдар Ганиев. Илдар Файлевич, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, һез югары стипендия вәгъдәләһегез абитуриентларга, улар хакында интекләбрәк белешеп китәйек әле. Нинди югары стипендияга өмет итә ала студентлар һездә? Рәхмәт. Быел безгә кергән укучылар инде, абитуриентлар, аларга без стипендиялар бирәчәкбез. Кемнәрнең баллары зур, яги баллары зур баллар белән поступать итәләр, ел тирәсендә инде зур стипендиялар алачаклар. Һәм дә аларның кемнәр инде бу бюджетка кергән укучыларга да көндезге бүлеккә, әгәр инде коммерция ягыннан барсалар инде аларга безнең уку хакы төшерелә. Ташламалар ясалар. Коммерция бүлеге дигәндән, һезнең уку йортында беләбез, һәр вуздагы һәм шулай коммерция бүлеге бар, һәм шул вакытта эш бирүсеннән ниндидер махсус юнәлтмә һәм аның белән килешү төзеп укыган студентлар ниндидер ташламага өмет итә ала, шулай бит. Шул турында интекләбрәк сөйләп китәгез инде. Менә гомумән әйткәндә, уку хакын алсаң, безнең бөтен Уфа университетлары буенча Приволжский округта да иң төвән хакларның берсе дип әйтсәң дә була. Күпме ул? Көндезге уку буенча 92 меңнән башлана уку хакы бер елга, читтән торып уку буенча булса 25 меңнән башлана. Бу хакны укучылар икегә бүлеп, семестрлап түләй алалар. Быелгы елдан алганда безнең дәүләт программасы бар, комплексное развитие сельских территорий. Шушы программага үзгәрешләр кертелде. Шуларга килгәндә, әгәр инде укучыларга сельхозпредприятиелардан түләсәләр укуларын, шушы сельхозпредприятиеларга түләгән акчаны кире кайтаралар. Дәүләт кире кайтара. Быел 20-нче елда 30% кайтара, 2-нче елдан башлап уже 21-нче елдан 90%-ка кадәр шушы түләгән бәяләрне кайтаралар. Ситтән торып укуын оештырылган, һәм ул түләүлеме? Ситтән тору уку буенча безнең бюджетный урыннар да бар, түләүле урыннар да бар. Мен әйтеп киттем бит инде 25 меңнән башлана дип, уку бюджетный урыннарга килгәндә 350-дән артык бюджетный урын безнең быел. Шуңа күрә абитуриентлар килә алалар, үзләрен менә җәйге вакытта имтиханнарда сыйнап, бюджетка кереп, бушка укый алалар. Әгәр инде керә алмасалар бюджетка, безнең икенче потокта бар, икенче көз көне алабыз без коммерческий нигә түләүле укуга, ул вакытта килеп инде түләүле укуга керә алалар. Но уку вакытында тырышып укысалар, тоже бюджетка да күчә алалар. Ул мөмкинлекләр дә бар. Быел кабул итү кампанияның төп үзенчәлеге ул документларда онлайн тапшыру. Шулай бит инде. Менә аграр университеты хайлаган абитуриентларга нинди кәңәшләр иткерәгез? Кайда документларда нинди сайт аша юлларга һезгә? Гомумән әйткәндә, безнең өчен яңалык түгел бу. Элекке елларда да. Димәк, бундай тәҗрибә бар. Бу тәҗрибә элекке елдан ук килә безнең. Барлык абитуриентларда бирә алалар дистанцион документларын. Аның өчен аларга безнең сайтка керергә кирәк, официальный сайтка. Онлайн подача дигән кнопка бар. Шушы кнопкага басып, үзләренең анкеталарын тутырып, шушы үзләренең документларының күчермәләрен шушы сайтка беркетеп җибәрәләр. Шуннан соң инде уже документларын биргән булып шутлана. Без уку формалары турында һөйләшә биргәнек бераздан. Без беләбез, Ау хуҗалыгы министрлыгы белән берлектә һезнең университет фермер мәктәбе дигән проектта алып бара. Бу ничек алып барыла? Һезнең студентлар параллель рәвештә укыймы бу мәктәптә, әллә укып тамамлагас укый аламы монда? Бу программа инде күбрәк аграр образование булмаган халыкка
бизнес белән заниматься иткән, бизнес белән заниматься итәргә теләгән, фермерство хозяйство белән заниматься итәргә теләгән халыкка шул ук бер рәттә безнең студентларыбыз да укый алалар. Но гомумән алганда безнең бөтен үзәк уку планнарында алар уже кертелгән. Үзләренең уку вакытында алар бөтен шушы компетенцияларны алып, безнең университетны тәмамлаганда уже фермер буларга әзер булып чыгалар. Кая факультетта конкурс айырылса зур һеҙҙең университетта? Безнең университетта гомумән 8 факультет. Ну, әгәр инде факультетлар буенча карасаң, һәрбер факультетта юнәлешләр бар. И һәрбер факультетның популяр юнәлешләре бар. Һәрбер факультетта. Әгәр инде юнәлешләр арасында алсаң, строительство направлениесе, төзелеш, землеустройство кадастры, эксплуатация транспорт технологиясы машин, шушы направлениелар технология общественного питания бүгенге көндә бик популярлар инде. Шуның рәтендә үзебезнең традицион направлениеларда артта калышмай, алар көннән-көн популярлашалар: агрономия, зоотехния, ветеринария. Чөнки үзегез күрәсез, безнең авыл хуҗалыгы көннән-көн көчләнә, көннән-көн награк үсеп бара. Абитуриенттың ниндидер шәхси уңыштары, олимпиадала катнашуы, ниндидер конкурсларда катнашуы йогынты яһаймы конкурста? Әлбәттә, әлбәттә. Алар үзләренең документларын биргәндә инде шушы грамоталарын, дипломларын тоже беркетеп җибәрә алалар. Олимпиадаларның конкурсларын җиңүчеләренә 10 балга кадәр баллар җыярга мөмкинләр инде. Әгәр инде неткә катнашкан гына булсалар, инде катнашучы дипломнары булса, 5 балга хәтлем җыя алалар. Димәк, булар барыһы ла исәпкә алына. Исәпкә алына. Абитуриент һеҙҙең университетка укырга ингәс, уны нинди күңелле тормыш көтә дип әйтәйек? Мәсәлән, нинди конкурстарда, күргәҙмәләрҙә катнашыу, ошондай йәнле тормышын һөйләп үтһәгеҙ студент тормошының. Безнең Башҡорт дәүләт аграр университеты ул Россиянең алдагы университетларының берсе. Безнең үзебезнең студентларыбыз өчен бөтен шартлар да тудырылган университетыбызда. Әгәр инде менә уку ягын алсак, зур яңадан ачылган безнең уку, фән лабораториялары ачыла, яңа көндәлек лабораториялар. Әгәр инде алсак спорт ягын, безнең зур физкультурно-оздоровительный центр бар, зур бассейн белән дөнья дәрәҗәсендәге тренажерный заллар бар. Үзебезнең студентларыбыз шушы буш вакытларында спорт белән заниматься итәләр, фитнес белән кызлар заниматься итәргә мөмкинләр. Ну и менә сездә ишеткәнегез бардыр инде, төрле университетлар үткәрелә. Безнең Уфа университетлар арасында университетлар үткәрелә. Аграр университетлар буенча да Россиядә үткәреләләр универсиадалар. Шушы универсиадаларда безнең студентларыбыз һәр вакытта да алдынгы урыннарны алып баралар. Был спорт буенча шулай бит. Тагы ла аларның алдынгы ниндидер фәнни казанышлары ла бар бит. Ишетеп белеп торабыз, грант ияләре булып тора һеҙҙең студентларыгыз. Әлбәттә, безнең студентларыбыз фәннәр белән бик актив катнашалар. Шушы фәннәрне үзләштерүчедә инде грантлар тоже алып торабыз. Студентлар грантлар алып үзләренең исследованиеләрен үткәрергә мөмкинләр шушы яңа лабораторияларыбызда. Шушы грантлар алып чит ил университетларында стажировка, практикалар үтәргә мөмкинлекләр дә бар инде. Университет һәр вакытта да ярдәм итеп тора бу якта. Демәк, яшь галимдарыгы да шундай үсешкә ынтылып тора һеҙҙең. Диплом алып эшкә урынлашкан белгестәрҙең артабанғы яҙмышын күҙәтеп бараһығыҙмы? Уларҙың эшкә урынлашыуын ойоштораһығыҙмы һеҙ? Әлбәттә, университетыбыз без һәр вакытта да үзебезнең чыккан укучыларыбызны
чыккан вакытыннан ук үзебезнең безнең партнерларыбыз бар, шулай әйткәндә инде зур авыл хуҗалыгы предприятиелары или бүтән предприятиелар, бездә бит инде күп направлениелар, күп юнәлешләргә укытабыз. Барлык юнәлешләрдә дә безнең предприятиелар белән килешүләр төзелгән. Анда уку вакытыннан ук студентларыбыз практика үтәләр. Шушы практика үткәндә үк алар уже мөмкинчелекләре бар аларның эшкә урнашырга. Но уже укып беткәч инде без уже кемнәрдер целевой направление белән бит инде укырга керәләр, алар баралар шушы эш урыннарына үзләренең, кемнәр топмаганнарны без университет аларга ярдәм итә. Хәзерге вакытта дәүләт программалары бар бит инде. Әмма шушы дәүләт программалары буенча авыл хуҗалыгына кайткан яңа специалистларга 500 мең акча бирелә. Бу финанс ярдәме? Финанс ярдәм бирелә. Шул вакытта аграр предприятиеларда, безнең министерствода инде ярдәм итәләр җир аларга, үй төзергә. Ул яктан шартлар күп, бик күп шартлар тудырылган безнең университет биткән укучыларга инде. И үзегез дә күреп торасыз инде, безнең авыл хуҗалыгы алга бара. Ул менә дөресен генә әйткәндә, бүтән сәнәгатьләрне алганда аграр сәнәгатьлеге иң тиз үскән сәнәгатьлек. Бүгенге көндә бит инде авыл хуҗалыгында хәзер уже роботлар кулланыла. Элекке вакытта кебек зоотехниклар хәзер менә роботизированный фермаларда эшләләр. Агрономнар безнең квадрокоптерлар белән уже басуларны карап бирәләр, планшет тотып. Бүтән менә шушы бүтән яңа технологияларга без аларны үрәтәбез. Инженерлар яңа комбайннарда, яңа техникаларда кулланырга үрәтәбез. Ул яктан яшьләрнең интереслары нык инде безнең университетка. Теләп киләләр димәк. Бүген 11 класста тамамласларга нинди теләкләрегез бар һеҙҙең? Хөрмәтле абитуриентлар, мәктәпне тамамлаучылар, әгәр дә инде лайыклы белем аласыгыз килсә, үзегезнең алдагы эшләгән эшегездә профессионал буласыгыз килсә, безнең университетка килегез. Без сезне көтәбез. Безнең профессорлар шушы заманча куелган укыту һәм фән лабораториялары сезне көтеп кала. Рәхим итегез. Рәхмәт, сакырыгыз һәм матур әңгәмәгез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙгә Башҡорт дәүләт аграр университетының ситтән тороп уҡыу бүлеге деканы Илдар Ғәниев менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.